Сәңа монда ничек? Әйбәт карыйлармы? Әйе, бик әйбәт, миңа бик ошый. Сәңа ничә яшь? Миңа 17. Син нәрсәләр белән кызыксынасың? Нәрсәләр карыйсың iPad'тан? iPad'тан, кинолар карыйм, укыйм, китаплар укыйм. Дусларың белән аралашасыңмы? Әйе, язалар, минем хәлләрне белешәләр. Үзең син Казанныкымы? Әйе, Казаннан. Ә менә мондагы дусларың бармы синең бу бүлмәдәләрдә? Әле юк, әле... Әле яңа кирдеңме син? Әйе, яңа гына кирдем. Әле бер кем белән дә монда дуслашмадым, чөнки бүлмәдә генә торам. Кызыкмы соң монда ошыймы? Бик ошый. Нәрсәләр, мәсәлән, нәрсә ошый сиңа? Миңа обстановкасы ошый. Үзенең ничек минем белән мине ничек карыйлар, ничек ашаталар. Минем белән ничек аралашалар. Врачлар бик яхшы минем белән сораулар булса, сорауларга җавап бирәләр. Медсестралар да шулай. Минем берәр җирем авыртса, я берәнди сорау килеп чыкса, мин спокойно могу сөйләшергә медсестра белән, я врач белән, алар миңа булышалар. Ә синең нинди хыялың бар? Минем сначала трейдергә ала бирсә, аннан мин бик врач буласым килә. Әйе. Әле белмим пока нинди врач. Ауруларын терелтәсең киләсең, шулаймы? Әйе. Шушы балаларның әзрәк кенә тормышларын җиңеләйтергә, әзрәк кенә аларның инде күңелләрен күрер өчен без монда бөтен шартлар тудырдык. Безнең палаталар бик якты, бик комфортабельный. Балалар әнисе, әтисе белән торалар. Где-то 2 атнадан алып 21 көнгә хәтлек инде. Ул инде балаларның состояниеләренә карап, әгәр дә балаларның состояниеләре авыр булса, без аларны инде озакрак вакытка да аларга мөмкинлек бирәбез аларга, монда булырга безнең белән. Без анда аларга бөтен шартларны тудырдык. Аларга уйнарга да, йокларга да, аннары соң күңел ачарга да, ашарга да бик матур күңелле генә бүлмәләр безнең. Алар инде монда рәхәтләнеп, менә ничек дип әйтим, теге санаторий, профилакторийда булган шикелле үзләрен хис итәләр. Балалар өчен монда безнең бик матур гына современный уйный торган бүлмә, аннары соң сенсорный бүлмә дип әйтәбез инде. Анда ул сенсорный бүлмәнең модульлары балаларның психикаларына әйбәт яхшы тәэсир итә торган оборудование бар анда безнең, алар оннан даже чыгасылар да килми ул бүлмәдән. Аннары соң безнең монда балалар белән социальный педагог занятиялар алып бара. Балаларга бик ошый, алар рәсем ясыйлар, пластилиннан төрле теге хайваннар, ниләр ясыйлар инде. Шулай ук монда безнең мастер-класслар үткәрелә, волонтерлар килеп балалар белән төрле дәресләр үткәрәләр. Мондый ярдәмгә мохтаҗ балалар ничә? 500-дән артык. Кайсы шәһәрләрдә һәм кайсы районнарда күбрәк? Белмисезме, андый статистика бармы? Менә иң күбесе Казанда, аннары соң Казаннан соң Зеленодольский район, Орча районында. Менә бу авыру балалар арасында динамикасын карасак, авырулар арта барамы, кими барамы? Арта бара. Ничә процентка? Елга. Якынча. Ничек дип әйтим инде? Наверное, где-то 20% артадыр, наверное. Әйтә алмассызмы, сезгә билгелеме, менә бу авыруларның арту сәбәбе нидән? Чөнки безнең диагностика елдан-ел әйбәтләнә бара бит, диагностика әйбәтләнә бара, и шуңа күрә бу авыруларның соннары арта. Аннары соң менә шулай общепринято бит инде, менә экология белән нитергә бәйләп карарга, экология елдан-ел начарлана бара бит инде. Аннары соң нинди продуктлар ашыйбыз без? Безнең теге хәзер стандартизированный продуктларда юк бит инде, кайсыларыдыр аның теге тикшерүне үтә, уза, кайсы тикшерүне узмый, шуңа күрә безнең рынокка хәзер мен аны теге ялмыйча әйтәм инде, шундый продуктларга да керергә мөмкин, теге тикшерелмәгән продуктлар. Нәрсә бар анда, без бит белмибез. Вот, аннары соң суның качествосы да бик әйбәт түгел инде, конечно, менә Волга елгаларында, Казанка елгаларында суның качестволары әйбәт түгел. Һава, атмосфера һавасы тоже выброслар күп бит инде.
аннары безнең теге промышленность да бит инде ни теге чистарта торган оборудованиелар бик әле бөтенесендә урнаштырылып бетмәгән, шуңа күрә безнең һава елдан-ел начарлана дип әйтәм, һаваның качествосы. Менә шушы компонентлар, наверное, шушы факторларны бергә җыеп әйткән вакытта бөтенесе тәэсир итәр инде шушы ауруларны үсәргә. Мысы христианларның Мысы православные. Менә монда инде аларның ниләре, иконалары керүчеләр бармы? бик күп. Менә бүген генә бер мәйтне отпевайтлар монда килгән священник. Монда безнең крещениялар да үтә, монда безнең отпеваниялар да үтә, монда безнең службалар да үтә. Мөселманнарның гыйбадәт кылу бүлмәсе шулаймы? Беренче бик еш киләләр, хәзер бик ухалык килмиләр шул. Үзеңнең нинди настрой була шул авыру белән? Авыруга ничек син карыйсың? Мин тизрәк тереләм, тиз аякка басам, минем бөтенләй бер яхшы була. Шулай ук синең шул менә мыслиларың, алар тизрәк синең осуществляться итәләр. Алар сиңа менә надо үзеңне настроить, кулыңда тотырга, не расслабляться. Шул авыруны мин җиңеп чыгам дип әйтергә үзеңә, һәм дә үзеңә булышырга инде. Һәм шат күңелле булырга. Әйе, врачларны тыңларга, алар нинди совет бирәләр, үзең менә мәсәлән интернеттан да ниндидер әйберләр, нәрсә ярый ашарга, нәрсә ярамый ашарга, шундый әйберләр карыйм һәм үзем ашап булышам.